ышандым микен? Килер ул кем килер, татырсың әле бер, ялган вәгъдәңнең ачы тәмен. Эзгәләнер җаның, атмас көткән таңың, табалмассың дөнья ямен. Мәхәббәт ятмәләреңә ничек чорналдым икән? Синең әйткән сүзләреңә ничек ышандым икән? Мәхәббәт ятмәләреңә ничек чорналдым икән? Синең әйткән сүзләреңә ничек ышандым икән? Мәхәббәт ятмәләреңә ничек чорналдым икән? Синең әйткән сүзләреңә ничек ышандым